Көнбагышка иялешкән чыпчыклар. Көнбагышны саклар өчен алып чыктым капчыклар. Һәрберсенең башына кидереп чыктым капчык. Чыпчык түгел, каракта ашый алмасын качык. Ышанычлы булыр дип дәшеп алдым Акбайны. Кот-кот кисетеп әйттем, яхшы сакла бакчаңны. Көнбагышлар өлгергән, җыербыз 2-3 көннән. Һичкем якын килмәсен, китәсе булмамыннан. Иртәгесен бакчага чыксам күзем акайды. Көнбагыштан җил искән, таба алмадым Акбайны. Көнбагышны кискәннәр, капчыкларга салганнар. Акбай үреп тормагач, чыкканнар да тайганнар. И Акбаем ялкавым, ышанычсыз икәнсең, саклый торган бакчаңны үзең ташлап киткәнсең.